الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل يوم الجمعة على سائر الأيام والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى تاه اليقين وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به فعزروه ونصروه واتبعوا نور الذي أنزل معه القرآن الكريم فنالوا سعادة دنياهم وأخراهم وكانوا من المتقين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد Безне иман һәм исламга һидаят кылган, безнең калебләребезне, йөрәкләребезне иман нуры белән нурландырган һәм безне бөек ислам нигъмәте белән нигъмәтләндергән һәм хак хабибе, сөекле пәйгамбәре Расул Әкрам Мухаммад Мустафа саллаллаху таала алейхи ва саллям хәзрәтләренең хөрмәтле өммәтеннән кылган һәм җомга көнен башка атна көннәренә карата фазиләтле кылган, өстен әйләгән, хуҗасы кылган Раббыбыз Аллаһга хамду саналарыбыз һәр күркә мактау луглауларыбыз булсын. Аллаһы Тәгалә каршында рисаләт, нубуват, расуллек, илчелек, пәйгамбәрлек вазифасын үтәгән, олы дин аманәтен тапшырган, өммәтенең дөньяда, ахирәттә бәхетле, сәгадәтле булулары өчен нәсихәттә, үгеттә булган һәм Аллаһның сүзе өстен булсын өчен литакуну калиматуллахи аль-улья аңа үлем ирешкәнгә кадәр чын көрәшүләр белән көрәшкән сөеклүләрнең сөеклесе, хөрмәтлеләрнең хөрмәтлесе, калебләребезнең табибы, җәрәхәтле күңелләребезнең дәвалаучысы, җан күңелләребезнең шатлыгы, сөенече, куанычы, киңәнече, күзләребезнең нуры, башларыбызның таҗы, кыямәт көнендә олы шәфаатчыбыз, Нәбию рахмәти вәл мәхәббә, рәхмәт һәм мәхәббәт пәйгамбәре Мухаммед Мустафа саллаллаху тааля алейхи вә сәлләм хәзрәтләренә Хәер, дуа сәламләребез, өммәтең дигән күңелләребездән туктаусыз салават-и шәрифәләребез ирешсен. Һәм аңа иман китергән, ышанган, аны куәтләгән, беркеткән, аның белән җиңел авыр сәгатьләрдә бергә булган һәм аңа Раббысы тарафыннан якты нур буларак индерелгән Коръәнгә ияргән, Раббыларына тәкъвалык кылган, Аллаһның кушканын үтәп, тыйганыннан тыелган, Аллаһга дус булып яшәгән һәм дөнья ахирәтнең бәхет сәгадәтенә ирешкән сөекле пәйгамбәребез Мухаммед Мустафа саллаллаһу тааля алейхи ва сәлләм хәзрәтләренең әһлүл бейтларына, ягъни өй әһелләренә, нәселенә, асхабул кирам хәзрәтләренә, барча хөрмәтле сахабаларына һәм кыямәт көненә кадәр аларга ихсан белән һәр төрле изгелектә ияргән бәндәләргә дә хәер дуаларыбыз, иң изге теләкләребез ирешсен. Шаһадәт гуаһлык таныклык кылам, Аллаһдан башка иләһ юк, мәгъбуд бил хак юк, ибадәткә лаеклы иләһ юк. Раббыбыз бар, бер аның шәрике, тиңдәше, мисалы, охшашы юк. Раббыбыз бар һәм бер, һәм шаһадәт гуаһлык таныклык кылам, тәхкыйк, ягъни чынлыкта, дөреслектә Мухаммед саллаллаһу алейхи ва сәлләм ул Аллаһның колы, бәндәсе, расуле, пәйгамбәре икәнлегенә. Аңа янәдән дә Раббыбыз Аллаһның хәер дуасы һәм сәламе булсын. Һәм дин мобинда булган азиз кардәшләрем, әүвәлән баштан үземне һәм сезне тәкъвалык белән васият кыламын. Аллаһның кушканын үтәргә, тыйганыннан тыелырга, Аллаһга дус булып яшәргә өндимен. Аллаһга итаат кылырга чакырамын. Дөреслектә Аллаһы Тәгалә Үзенә тәкъвалык кылучылар һәм изгелек ихсан итүчеләр белән бергәдер. Һәм Мубарак китабында әйтә, И иман китергән бәндәләр, Аллаһ Раббызга чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз һәм үлә күрмәгез мусульман булмыйча. Аллаһы Тәгалә әйтә, Я юһәлләзина аману, И иман китергән бәндәләр. Шул хитап, шул мөраҗиат белән, шул өндәү белән Аллаһ Раббул Иззә хәзрәтләре Шаһадәт, гуаһлык, таныклык кыла иманлы булуыбыз хакында. Һәм бу аят-и кәримәдән соң Аллаһның фәрманы, боерыгы, әмере я бер тыюы бар. Аллаһ Раббул Иззә бу аят-и кәримәдә куша тәкъва булырга, тәкъвалык кылырга һәм тәкъвалыкны шариат таләп иткән дәрәҗәдә үтәргә һәм үлә күрмәскә мусульман булмыйча. Ә нәрсә ул була тәкъвалык? Ислам динендә дүртенче, дүртенче халифә, тугрылыклы халифәләрнең дүртенчесе, Хуляфа Рашидин Аль-Мәһдин, Аллаһның һидаятында булган тугрылыклы халифәләрнең дүртенчесе, сөекле пәйгамбәребезнең кардәше, кияве, Хәзрәти Али радыяллаһу анһу кәррамаллаһу ваҗһу Аллаһ Раббыбыз йөзләрен мубарак итсен, хөрмәтләсен әйтә. Әт-тәкъва һияль хауфу минәл җәлил. Тәкъвалык бу бөек, олуг булган Аллаһдан куркудыр. Вал амалу би тәнзил Аллаһ Тәгалә күктән индергән нәрсә белән Коръән белән амәл кылу. Вар рида бил калил азга, ягъни дөнья дөнья нигъмәтләренә карата азга риза булу. Васти'даду лияумир рахил, рихла, рихлат күченү көненә, үлем көненә әзер булу. Һәм Аллаһ Тәгалә бу аяти кәримәнең азагында әйтә: "Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Үлә күрмәгез, әлбәттә, үлә күрмәгез, җан тәслим кылмагыз мусульман булмыйча. Мусульман булып гына яшәү җитми. Мусульман булып дөньядан да китәргә кирәк, азиз кардәшләрем. Һәм Али радыяллаһу анһуның сүзе бар ул хакта. Имам Байдави хәзрәтләре, Кади Байдави хәзрәтләре тәфсирендә һәм Иткан тәфсирендә Шейхул Ислам Хамиди хәзрәтләренең дә без тәфсирендә бу сүзләрне укыдык, таптык. Али радыяллаһу анһу әйтә, Тамаму ни'мәт әл-мауту аләл ислам. Ни'мәтләрнең төгәл, тәмам, тулы күренеше исламда үлүдер. Аллаһ Раббул Иззә үзенең дусты булып, тәкъва бәндәсе булып яшәвебезне җөмләбезгә насыйп итсен. Әгәр дә әҗәлләребез ирешсә, анда инде мусульман булып, Аллаһ Тәгаләнең колы, пәйгамбәр сәламнең өммәте булып, кальби сәлим, ширек, көфер, нифактан, гүнәһтан, әхлаксыздан пак булган калеб белән. Акли сәлим, сәламәт акыл белән, камил ибадәт кылган хәлләребездә хузурына басарга җөмләбезгә насыйп итсен. Аллаһ Раббул Иззә бу көнне яшәтте икән, өммәтебезгә мубарак итсен. Ике атна арасында булган гүнәһларыбызга бу ибадәтләребез кәффарат булсын һәм өстәмә өч көнне гүнәһларыбызны да кичерсен. Тасфиятул кальб, калебләребезне сафландырып, тәзкияту нәфс, нәфесләребезне паклап, тәрбияту рух, рухларыбызны тәрбия кылып һәм калебләребезне сөекле пәйгамбәр алейһиссәламнең гүзәл әхлак сыйфатлары белән бизәргә Аллаһ Раббыбыз безгә насыйп итсен һәм аның руханиятыннан өлешләндерсен. Дин мубинда булган азиз кардәшләрем, Сәйюдул Әйям көненә ирештек. Бүген Рабиул Ахир аеның икенче көне, беренче җомасы 1441 һиҗри ел. Мубарак Рабиул Әүвәл аебыз узды. Ни өчен ул мубарак? Чөнки ислам динендә, аның тарихында, хәтта бөтен кешелек инсаният тарихында ул ай мөһим урын тота. Чөнки бу айны 571 елны Рабиул Әүвәл аеның 12-сендә, дүшәмбе көн таң алдында кызып тора торган ком сахралары арасында урнашкан Бер кадими борынгы Мәккә шәһәрендә, кайсының исеме Уммул Кура, бөтен авыл шәһәрләренең анасы, баш шәһәрендә сөекле пәйгамбәребез үз вәладәте белән, үзенең дөньяга килүе белән бөтен аләмнәрне тәшриф кылды, хөрмәтләндерде. Һәм пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, мин Әхмәд ибн Ханбал хәзрәтләре һәм Хаким хәзрәтләре бу хадис шәрифне риваять итәләр. Мин бабам Ибраһим алейһиссәламнең дуасы. Ибраһим алейһиссәлам мәгълүм булганча Бабил исемле мәмләкәттә дөньяга килде. Древняя вавилонская цивилизация, Бабил безнеңчә әйткәндә. Менә Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрлек белән аны хөрмәтләде. Коръәндә 14 сүрә Ибраһим сүрәсе, аның исеме белән исемләнә. Аллаһ Тәгалә аңа пәйгамбәрлек бирде. Шулай ук хаҗ ибадәтләре дә аның белән бәйле. Һәм шул хаҗ ибадәтләрен өйрәткәннән элек Аллаһ Раббул Изза шушы борынгы Мәккә шәһәрендә бер ибадәтханәне Кәгъбә Муаззама, Кәгъбәтулла, Бәйтул Атик исеме белән исемләнгән безнең дини китапларыбызда, тарихи китапларыбызда бер ибадәтханәне бина кылу белән әмер итә. Әмер кылучы, буйручы Аллаһ Раббул Изза үзе була. Мухандис, инженер-строитель Җабраил алейһиссәлам һәм төзүче, бина кылучы Ибраһим алейһиссәлам. Аңа ярдәм итүче Исмаил алейһиссәлам. Шушы Кәгъбәтулланы бина иткәннән соң, Ибраһим алейһиссәлам мөбарәк кулларын күккә күтәргәч, Раббыбыз Аллаһы Тәгаләгә дуа кыла башлады һәм әйтте: Раббана ваб'ат фихим расулан мин анфусихим. Я Рабби, син алар арасыннан, ягъни Исмаил алейһиссәламнең нәселе эченнән расул җибәр. Ятлу алейхим аятика, кайсы укыр аларга синең аятларыңны, ва юзәккихим, һәм аларны паклар. Ягъни тәзкия нәст ул калебне, күңелне көфер, ширек, нифактан, гөнаһтан, әхлаксызлыктан паклар. Ва юаллимухумул китаба вал хикмәтә, һәм өйрәтер ул аларга синең китабыңны һәм илаһи хикмәтне. Иннәкә әнтәл азизул хаким, дөреслектә син хикмәт һәм иззәт, көч, куәт иясесең. Ничә мең елдан соң Аллаһ Раббул Изза Исмаил алейһиссәламнән шундый пәйгамбәрне бүләк итте, дуасын кабул итте. Ибраһим алейһиссәламнең ике улы иде. Беренче ул улы беренче улы Исмаил, Хаҗар анабыздан икенче улы Исхак, ягъни Сара анабыздан. Исхак алейһиссәламнең нәселеннән Якуб һәм башка күп пәйгамбәрләр килде Иса алейһиссәламгә кадәр. Ләкин Исмаил алейһиссәлам нәселеннән бер пәйгамбәр килгәне юк. Соңгы пәйгамбәр Мухаммад алейһиссәлам иде. Һәм әйтә, мин бабам Ибрагим алейһиссәламнең дуасы пәйгамбәребез. Һәм кардәшем, туганым Иса ибн Мәрьямнең Бушра дигән сөенече, киңәнече, шатлыгы. Мәгълүм булганча, Иса алейһиссәлам Бәни Исраилгә җибәрелде. Исраил Якуб алейһиссәлам Исхак улы, 12 улы иде, 12 кабилә башлыгы уллары иде. Менә Исраил төнне сәяхәт кылучы, аның икенче исеме. Якуб алейһиссәламны. Һәм Иса алейһиссәлам соңгы пәйгамбәр кайсы Бәни Исраилгә җибәрелде. Ва из кала Иса ибн Мәрьям, исеңә төшер. Хәтерлә, онытма. И Мухаммад алейхиссалам, качан синең Раббың әйтте? Аллаһ Тәгалә әйтә, бу Саф сүрәсенең әүвәлге аятлары. Ва из кала Иса ибн Мәрьям, исеңә төшер, качан Иса Мәрьям улы әйтте. Аллаһ малае түгел, Христианнар бит шуның белән адашканнар. Иса алейһиссәламны Ибнуллаһ, Аллаһның малае, улы дип әйтә. Ә без әйтәбез, Аллаһ бер, бердән бер, кул һуаллаһу ахад. Исеңә төшер, качан Иса Мәрьям улы әйтте, я бәни Исраил, и Исраил балалары. И Якуб алейһиссәламның бала, и Африкада, Австралияда, Америкада, Европада, Азияда яшәгән халыклар әйтмәде. Россиядә яшәгән урыслар әйтмәде. Ул әйтте, Израиль балалары, инни расулуллахи иләйкум. Дөреслектә мин сезгә, сезнең өчен Аллаһның расуле, илчесе, пәйгамбәре булып җибәрелдем. Мусаддика лима ядая, мусаддика лима байна ядая минат Таврат. Миннән элек Муса алейһиссәламгә Тәүратта индерелгән нәрсәне тәсдик кылыр өчен, раслар өчен, дөресләр өчен. Ва мубашширан би расули яти мин бәъди исмуху Ахмад. Һәм миннән соң киләчәк килә торган Расул пәйгамбәр белән сезне шатландыручы булып җибәрелдем. Сөендерүче, киңәндерүче, сөенечле, куанычлы хәбәр бирүче итеп җибәрелдем. Исм ул миннән соң килер, яти мин бәъди. Исмуху Ахмад, аның исеме Ахмад дип. Һәм мин Әминә анамның төше. Мәгълүм булганча, пәйгамбәребез алейһиссәламның атасы Абдуллаһ, анасы Әминә. Һәм ә, анам Әминә төш качан йөкле иде, мин аның карынында идем. Ул төш күрде. Аның Карыныннан нур чыкты, кайсы Шамдагы касырларны, сарайларны, дворцы Сирии яктыртты. Һәм пәйгамбәребезнең дөньяга килгән вакытта күп аләмәтләр заһир булды, барлыкка килде. Һәм азиз кардәшләрем, сөекле пәйгамбәребез ул ни'мәтуллаһил узма, Аллаһның бөек ни'мәте. Шуның өчен бу айны бөтен ислам әләме Аллаһка шөкер иттеләр. Я Раббел аләмин. И Рабб, и Раббыбыз Аллаһ, сиңа шөкерләр булсын. Син безне хөрмәтләдең. Шундый пәйгамбәр безгә җибәрдең. Безне аңа өммәт иттең. Сиңа шөкерләр булсын. Бу айны хусусан мусульманнар тырыштылар Пәйгамбәребез алейһиссәламнең хаятын, тормышын өйрәнергә. Чөнки Аллаһ Раббул Иззә әйтә, "Ла амрук, синең гомерең белән ант итәмен." Ибн Аббас радияллаһу анһу әйтә, Аллаһ Тәгалә бер пәйгамбәрнең дә гомере белән ант итми. Мәгълүм булганча, Коръәннең 25 урынында 25 пәйгамбәрнең исеме зикер кылына. 25 пәйгамбәрнең исемләре телгә алына. Ләкин бересенең исеме белән дә Аллаһ Тәгалә ант итми. Ә менә менә пәйгамбәребезнең исеме белән ант итә. Димәк, сөекле пәйгамбәребезнең гомере, хаяты безнең өчен бер хазинә. Бетмәс төкәнмәс хазинә. Яшь кеше өчен, бала өчен, яшь үсмер өчен, егет өчен, үләнмәгәне, үләнгән ир өчен, ата өчен, баба өчен үрнәк. Сөекле пәйгамбәребез Мәккә тирәсендә көтүләр көтте, көтүче иде. Һәм үз заманына карата бер яңа дәүләткә хуҗа иде, дәүләтнең бер башлыгы иде. Нинди дәүләт? Фазилият, фазиләт мәдәнияте. Күктән килгән фазиләтле мәдәният дәүләте иде. Цивилизация божественных ценностей. Менә пәйгамбәребез дәүләт башлыгы иде. Димәк, көтүчедән алып дәүләт башлыгына кадәр сөекле пәйгамбәребезнең мубарак өмереннән файдаланырды мөмкинчелекләр бар. Һәм сөекле пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам нен пәйгамбәрлегенә без тиеш ышанырга. Ягъни Аллага карата безнең хакларыбыз бар. Пәйгамбәргә дә карата безнең хакларыбыз бар. Иң беренче нинди? Мухаммад Расуллаһ, Мухаммад Аллаһның Расулы икәнлегенә иман китерергә. Ул соңгы пәйгамбәр, хатамун набиин дип Аллаһы Тәгалә әйтә. Барча әләмнәргә рәхмәт итеп җибәрелгән. Һәм сөекле пәйгамбәребез алейһиссәламгә иман китергәннән соң, ул безгә хәбәр иткәнне кабул итәргә кирәк. Ва ма янтику анил хава ин хуа илля вахью юха. Нәрсә безгә китерде, шуны алабыз. Нәрсәдән тыйды, тыелабыз. Һәм аңа буйсынырга кирәк. Һәм аны үрнәк итеп кабул итәргә кирәк. Аллаһ Раббул Иззәтә ва лакад кана лакум фи расулиллаһи усватун хасана. Дөреслектә сезнең өчен Аллаһның Расуле Мухаммад алейһиссәламдә бар матур, гүзәл, үрнәк, нәмунә, күчергеч мисал дип. Иътикад мәсьәләләрендә Аллага пәйгамбәребез ничек ышана иде? Әдәп-әхлак мәсьәләләрендә, ибадәт мәсьәләләрендә һәм муамәләт мәсьәләләрендә. Аллага шөкер, сөекле пәйгамбәребезне Раббыбыз безгә бирде. Әгәр дә пәйгамбәр алейһиссәлам булмаса иде, Коръән дә индерелмәс иде. Кадер кичәсе дә булмас иде. Бәдер сугышлары, Ухуд сугышлары да булмас иде, Мәккә дә фәтх кылынмас иде. Шуның өчен пәйгамбәребез бу Аллаһның бүләге. Аллаһ Раббул Иззәтә ләкад мәнналлаһу алал муъминин. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә иманлы бәндәләргә миннәт кылды, ни'мәтләрен ирештерде. Из ба'ата фихим расулан мин анфусихим. Качан алар арасыннан алар өчен расул пәйгамбәр җибәрде. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз Безне Мухаммад алейһиссәламнең өммәте булып яшәтсен. Мухаммад алейһиссәламнең өммәте булып дөньядан китәргә безгә, җөмләбезгә насыйп итсен. Һәм кыямәт көнендә сөекле пәйгамбәребезнең Ливаул хамд мактаулы байрагы астында безне туплап, аның мубарак куллары белән халт күленнән шундый шәрбәтләр белән Раббыбыз безне эчертсен, җәннәтенә кергенче без сусамыйк. Һәм шафааты белән Безне хөрмәтләсен, сөекле пәйгамбәребезне мәкам Мәхмүд мактаулы урында кубарсын. Җәннәттә иң югары дәрәҗә вәсиләләрне насыйп итсен. Һәм дә безне дә аның күршесе кылсын. Бүген Җомга көн шуны да әйтеп куябыз, чөнки Аллага шөкер, без ватаныбызда 25 миллион мөселманнарның күпчелеге Идел-Урал регионында яшиләр, аннары Кавказ төбәгендә һәм башка өлкәләрдә. Менә бүген Уфа шәһәрендә, Башкортстан Җөмһүриятенең баш каласында утырыш, заседание, группа стратегического видения развития дип төрлечә әйтәләр, бишенче утырышы. Кемнең җитәкчелегендә Татарстан Җөмһүриятенең президентының кул астында бу җыелыш уза. Татарстан Җөмһүриятенең мөфтие Камил хәзрәтләре һәм башка олы кунаклар катнаша. Аллаһы Тәгалә бу җыелышка бәрәкәт салсын. Өммәтебез өчен, милләтебез өчен, ватаныбыз өчен, бөтен ислам әләме өчен, чөнки бөтен җирдән киләләр. Файдалы карарлар кабул итеп, хәерле хезмәтләр бирсен, нәтиҗәләр бирсен, бу җыелышка нур бәрәкәт салсын. Аның файдасын, иншалла, өммәтебез тизлектә күрсен. Аллаһ Тәгалә аларга җиңеллек бирсен. Аллаһ Тәгалә туры юлдан адаштырмасын, үзе яр һәм ярдәмчебез булсын. Ва акулю каули хаза ва астагфируллаһа ли ва лакум.